уңайынан матбугат конференциясына җыелдык. Һәм безнең кунакларыбызны мин тәкъдим итәм. Сәгъдәтшин Илдар Камил улы, Татарстан китап нәшриятының генераль директоры, Сабирова Гөлнара Ильяс кызы, Ватаным Татарстан газетасы баш мөхәррире һәм шушы китапны төзүче. Зарина Илфак кызы Шихапова, Илфак Шихаповның кызы һәм безгә киләчәк без Илсөя Яткар кызы Бәдретдинова, җырчы. Мин беренче сорауны китапны төзегән Гөлнарага бирүдән башлыйм. Гөлнара, менә бу китапны төзү идеясе каян килеп чыкты? Монда күпме, нинди мәкаләләр, ничә мәкалә әсәр тупланган, нинди шигырьләр, ничәнче елдан ничәнче елга кадәр чыккан әсәрләр, монда шулар хакында сөйләп. Мин хәерле көн, хөрмәтле коллегалар. Мин бик шат бүген сезнең белән очрашуга, шундый безнең өчен истәлекле һәм бик вакыйга уңаеннан чынлап та мин аны чын мәгънәсендә кадерле вакыйга дип атыйм. Безнең шәхсән минем үземнең һәм безнең редакциянең Ватан Татарстан редакциясе булсын, Шәһри Казан газетасы редакциясе булсын, якын дусты мәрхүм Илфак Шигаповның якты истәлегенә багышлап чыгарылган Кеше эзлим дигән китапны тәкъдим итү чарасында күрүемә. Әлеге китап бәлки Илфак исән вакытта ук чыгарга тиеш булгандыр инде, кызганыч шундый бай иҗатлы кешенең бүгенге көнгә хәтле саллы китабы юк иде һәм без китапны менә сез үзегез карасагыз, ул да шундый сүзләрдә башланып китә. Марат Кәбиров сүзеннән ниһаять Илфакның саллы китабы дөнья күрде дип. Әмма без кешенең кадерен ул киткәннән соң күбрәк беләбез һәм шуның белән китапның да кадере артадыр. Әлеге китапны чыгару идеясе Илфакны җирләүгә үк килде дисәм дә арттыру булмас. Мин аның менә исемен шундый ничектер мәңгеләштерәсе килде һәм үземнең шушы фикеремне Татмедиа агентлыгы җитәкчесе ул вакытта Айрат Ринатович Зариповка һәм Татарстан китап нәшрияты директоры Илдар Сәгъдәтшинга җиткердем. Алар бер тавыштан хуплап алдылар. Без әле китапны Илфакның 50 яшьлегенә чыгармакчы идек. Әмма юридик сораулар булу сәбәпле, мирас мәсьәләләре килеп чыгу сәбәпле, анда билгеле бер вакыт узарга тиеш. Без аны 50 яшьлегенә өлгәртә алмадык, шуңа күрә китап быел басылып чыкты. Әмма соң булса да уң булсын, хәер бер соң түгелдер инде ул. Менә китап басылды социаль әһәмиятле китаплар исемлегенә кертелеп, бернинди спонсор акчасы да түгел, бу шундый программага кертелгән китап. Зур өлеше китапханәләргә барып җитәчәк. 2200 тираж белән чыкты, аның зур өлеше китапханәләргә таратылачак. Әлеге китапта Илфакның журналист булып формалашканнан бирле басылган мәкаләләре тупланды. Татарстан яшьләре чорыннан. Ул инде 2004 еллардан бирле басыла, ул Түбән Камадан Казанга күченеп килгәч, аны ул Түбән Камада эшли башлый журналист буларак һәм аны Татарстан яшьләренең мөхәррире Исмәгыйль Шәрәфиев аның иҗатын күреп Казанга чакыра. Алар Казанга күченеп килделәр. Мин әле Казанга күченеп килгән чорларын алар эшли башлаганнар. Менә шуннан бирле чыккан язмалары тупланды. Китап берничә өлешкә бүленде аның иҗатына карап. Бик фәлсәфи китап. Чөнки Илфак юк кына бердән дә фәлсәфә чыгарырга ярата иде. Үлән шытканнан да, кышлар ышканнан да, ниндидер авылга барып, хәтта тирес иемен күреп тә Илфак үзенә күрә бер фәлсәфә чыгара иде. Шундый фәлсәфи язмалар, күңелгә тия торган язмалар Илфакның шигырьләре. Әмма бер әйбергә алдан ук әйтеп үтәсем килә. Бөтен шигырьләре монда кермәде, чөнки Илфак күбесенчә җыр текстлары иҗат итте. Барлык җыр текстлары буларак укылмый, шуңа күрә мин үзем дә шигырь язучы кеше буларак, ниндидер хакым бардыр дип уйладым, кайбер шигырьләрен калдырырга, чөнки ул җыр буларак кабул ителә, әмма кагазгә төшергәч бик кабул ителеп бетелми. Бу китап файдалы булыр дип уйлыйм, чөнки беренчедән ул фәлсәфи, безгә бүген авыл турында, авыл тормышы турында, кешеләр тормышы турында, шундый тормыштагы мизгелләр турында гади тел белән язылган китаплар җитми. Әле менә мин бүген иртә белән үземнең коллегалар белән дә сөйләшеп утырдым. Алар әйтәләр, менә Мөхәммәд Баһдиев чалымнары да бар кебек әлеге китапта, аның теле дә чагыла кебек. Һәм шул гадилек белән бөеклек турында сөйләү. Бу китап бик файдалы булыр дип уйлыйм авыл китапханәләренә. Бик файдалы булыр дип уйлыйм авыл клубларына, чөнки анда Илфакның әле сәхнәләштерелмәгән
әсәрләре дә урын алды, скетчлар, авыл клублары аны файдалана ала. Шулай барысы да кертелмәде. Юмореск әсәрләре кертелде, һәм сәхнәләштерелгән әсәрләре дә урын алды. Шундый саллы гына китап барлыкка килде. Сез аны үзегез укырсыз, күрерсез һәм үзегез бәягезне бирерсез дип ышанам. Без бөтен күңелле чыгардык, бик тырыштык. Илфак шат булсын, аның рухы шат булсын һәм укучыларга шундый бүләк, бу көтелгән бүләк. Менә китап чыга дип беренче хәбәрне биргәннән соң да китап чыкты дип мин социаль челтәрләргә хәбәр урнаштырганнан соң да язучылар бик күп булды. Кайдан алып була әлеге китапны, ничә сумга сатылачак, күпме чыкты, авылларга ничек килеп җитәчәк ул китап дип сораучылар бик күп. Миңа калса Илдар Камилович бу китапны әле өстәмә тираж белән дә чыгарырга туры килмәгәе. Һәм минем бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Менә монда безнең арада утыра Рамилә, мөхәррире, без аның белән бергә эшләдек. Китап нәшриятыннан. Шулай китап нәшриятына Илдар әфәндегә рәхмәт, рәссамнар белән дә менә минем бөтен әйткән теләкләрем чынга ашырылды, чөнки бәлки үземә бәян арттырыбрак та әйтәмдер, әмма Илфак күзлегеннән чыгып эшләдем мин китапны, ул менә болай булса ашатыр иде, болай булса ашатмас иде дип. Бу классик китап түгел, классик әдәбиятта түгел. Чөнки Илфак Шигапов ул үзенчәлекле шәхес һәм үзенчәлекле иҗатчы, шуңа күрә аның китабы да ничек башка китаплардан аерылып торырга тиештер дигән фикерем бар иде. Сез үзегез бәяләрсез. Рәхмәт. Чираттагы сүзне Илдар Камилович сезгә бирик. Бу китап нинди тираж белән чыкты, кайлардан алырга була? Һәм тагын бер сорау, язучыларның да әйткәне бар, менә Илфак Шиһаповтан зур язучы чыгар иде дип, менә сез әдәби шушы фикер белән килешәсезме? Миңа калса инде чыккан инде зур язучы. Хәтта менә Гөлнара әйтеп узды, ниндидер фәлсәфилек бар дип, мин аның бу китапның исеменә игътибар юнәлтәсе килгәне. Кеше үзенең теге университетларда ниләрдә укыган чакта философия дәресе кергән булса, хәтерләсәгез, анда Диоген дигән фәлсәфәче булган заманда бочкада яшәгән, хәтерләсәгез, бочкада яши торган булган. Һәм ул көпә көндез шәм яндырып, мин кеше эзлим дип йөргән. Менә Илфакның фәлсәфилеге дә менә шу китапның исемендә ниндидер чагылыш тапкан кебек минем өчен. Болай китапка килгәндә инде аның тиражы 2200 дәнә, 1700 безнең республикабызда булган милли китапханә системасына кергән китапханәләргә таратылачак ел азагына. Һәм 500 менә узган атнаның җомгасында ул безнең кибетләребездә сатыла башлады. Менә 500 кибетләребезгә чыкты. Шул 500-нең бүгенге көндә 80-е инде сатылган. Бәясе 360 сум. Шу 3 көндә 80 китап сатылган. Гөлнара дөрес әйтә, ул мондый темплар белән сату барса, бу китапны тагын да бер тираж белән чыгармыйча булмас бәлки. Хәтта мөрәҗәгатьләргә караганда безгә хәтта менә бу китап чыгачак дигән сүз социаль челтәрләргә әйләнгәч, хәтта язып җибәрүчеләр булды. Бу моны каян алып була, күпме торачак, качан чыгачак, зинһар хәбәр итегез, менә хәбәр итәбез. Инде бүген обедтан соң безнең Tatkniga.ru сайтында электрон версиясе булачак, һәм бу электрон версиясе башка китаплар белән кебек китап бәясенең ярты бәясен тәшкил итәчәк. Һәм басма китап 360 сум торса, электрон версиясе 180 сум торачак. Бүген обедтан соң кирип Tatkniga.ru сайтыннан карый аласыз. Инде сату нукталарына килгәндә, бу инде безнең фирмаларыбыз икесенең Бауман урамында урнашкан, берсе теге анда карета бар бит, каретаның янында элеккеге матбугат йортының беренче этажында китап кибете һәм тагын бер кибет, ул да булса ГУМ кибетенең 3нче этажында. Һәм инде бүген бу матбугат конференциясыннан соң төшеп, Идел Прессның кирә торган җирендә безнең тагын бер кибетебез бар, шуннан инде кирип сатып ала аласыз. Рәхим итегез. Китапның исеменә килгәндә, менә дәвам итеп, кеше эзлим дигән исем юкка гына сайланмады. Бердән Илфакның кеше эзлим дигән җыры бар, ул аның сырларыннан берсе һәм үзе башкарган 6 җырның берсе. Ул бик хыяллана иде 50 яшьлегенә зур концерт ясарга һәм шушы концертта чыгыш ясарга, үзе җырларга. Менә шу үзе җырлаган 6 җырның берсе кеше эзлим һәм минемчә Зәринә дә каршы килмәс дип уйлыйм. Илфакның бөтен фаҗигасы кеше эзләүдә иде. Ул гомер буе кешеләр эзләде, үзенең күңелен аңлый торган,
күңелен бушатала торган, тормышның матурлыгын күрә белә торган һәм юк кына әйберләрдән дә ниндидер тәм таба ала торган гади кешеләр арасыннан кеше эзләде ул. Менә китапның исеме шуңа күрә шулай. Рәхмәт, Зәринә, сезгә дә сүз бирик. Менә бу китапны туплаган кешеләргә нәрсә әйтер идегез һәм сез мен Шаһаповның исемен мәңгеләштерүне менә ничек кабул иттегез? Нинди хисләр кичердегез? Мин дә өстәл түренә утырдым да, ләкин мин булай матур сөйли алмыйм, белмим. Елмаеп кына утырырмын дигәнем. Әлбәттә инде минем рәхмәт әйтәсе килә ул Татарстан китап нәшриятының башлыгына, Рәмиләгә. Әтинең бәхетенә очрагандыр ул Гөлнара Ильясовна, Гөлнара Сабирова. Һәм инде һәр кешегә нәрсә телисем килә, ул һәрберебезнең үз Гөлнарасы булсын. Шундый кеше ул бит просто дуста әйтеп дип, просто дус кеше дип әйтеп булмый. Ул иң якын кешеләрнең берсе генә. Ул инде эчке дөнья булырга тиеш. Кеше киткәч, ул бит сиңа ул бит уже белми. Гөлнараны ни эшләгәнен хәтерлиме, юкмы? Ул бит китап шундый хезмәт, бәйсез хезмәт. Бик зур рәхмәт Гөлнарага. Идея өчен, китапны туплаган өчен. Һәм бар кешегә кем китап чыгаруында хезмәт итте. Рәхмәт. Сорауларыгызга күчик. Кемнәрен? Рәхмәт. Тапты дип уйлыйм. Безгә аның иҗаты моңа шундый дәлил булып тора. Ул менә мин әйттем, гади кешеләр арасыннан кеше эзләде. Илфак өчен бер вакытта да җитәкчеләр һәм түрәләр булмады. Ул кешеләрне дәрәҗәләп бүлмәде. Илфак кайвакыт ниндидер зур очрашуларга барганда, районнарга чыкканда шундый шелтәләп тә ала идем. Бу бит инде зур кеше, аның янында алай тотма үзеңне, зыяны булырга мөмкин дип. Әмма аның өчен андый бернинди шиктә булмады. Ул кешене аның гамәлләренә, аның сүзенә, аның фәлсәфәсенә һәм тормышка карашына карап кына бәяләде. Һәм дуслары күп иде, әмма якын дуслары бармак белән генә санарлык иде. Һәм менә шушы якын дусларда ул чынлап та кеше тапкандыр дип уйлыйм. Белән сөйләшеп утыру, ниндидер шундый фикерләшү, үзе бер тормыш мәктәбе, үзе бер дөнья иде, Илфак үзе бер дөнья иде. Һәм аның дөньясына янында бик күп кешеләр шаулап торуга карамастан, бик аз гына кешеләр керде. Һәм Зәринә күбрәк җавап бирә аладыр бу сорауга. Барыбер менә Әтиқаны аның... Әлбәттә, менә китап чыккан, сез килдегез, Гөлнара Ильясовна монда утыра, Рәмис утыра монда. Шулай ук Илфак белән бик якыннан аралашкан кешеләр. Аның дуслары, аны хәзер дә искә ала торган кешеләре шактый күп. Хәзер дә шалтыратып торалар, хәлләремне белешәләр. Шул минем өчен бик зур бәхет. Әйе, мин моны атып әйттем. Илфакның төп фаҗигасы шушы кеше эзләүдә иде. Һәм күпме генә, әйе, без дуслар дип кычкырып йөрүчеләр дә булды. Каяндыр Илфак үлгәннән соң аның без тулай торакта бергә яшәдек, университетта укыдык дигән кешеләр дә табылды. Әмма Илфакның бер югары белеме дә юк, һәм ул бернинди университетта да укыган кеше түгел. Менә шулай кайдандыр табылган, кайдан барлыкка килгән дуслар да табылды. Әмма нинди генә шау-шулы компанияләрдә булса да, нинди генә күп кешеләр арасында булса да, Илфак җанында һәрвакыт ялгыз булды дип уйлыйм. Без аны күпме генә игътибар белән терергә тырышсак та, ничек кенә аның күңеленә үтеп керергә тырышсак та, һәм күңеленә юл тапкан кебек тоелсак та, озак аралашулар белән, әмма ул барыбер ялгыз булып калды һәм ялгыз булып китте.
Рәхмәт менә безгә килеп кушылды Илсөя Бәдретдинова. Илсөя, сезгә сүз бирәсе килгән иде. Беренчедән менә бу Илфак Шәһәповның исемен бу рәвешчә мәңгеләштерүгә сез ничек карыйсыз һәм бу китапта сезнең дә өлешегез бардыр? Хәерле көннәр. Бу китапны бик күптәннән көттек, мин генә түгел, барыбыз да көттек. Бик күп сораучылар булды. Минем өлешем бар дип әйтә алмыйм. Тулысынча Гөлнара җитәкләгән, Гөлнара Ильясовны җитәкләгән проект һәм ул ясаган. Рәхмәттән башка бүтән бер сүзем юк. Бер өстәп нәрсә дә әйтә алмыйм. Минем әтеге өлешегез бар дип әйтүем мондагы мәкаләләрдә, әсәрләрдә дип әйтүем иде бәлки. Тупланган мәкаләләрдә. Илфакның мәкаләләре бит инде ул. Мин үземнең өлешем бар дип әйтә алмыйм. Сез анда үзегезне табасызмы? Сез бармы аның әсәрләрендә? Менә китапны кулга алып укып чыгыйм әле әйтермен. Әлегә укымадыңызмы? Юк, әлеге китап минем кулда юк. Нинди халәттә яза иде ул Илсөя апагызның әсәрләрен? Мин аны күп тапкырлар әйткәнем булды инде, бүтән интервьюларда, бүтән планета кешесе кебек дип. Ул күпме генә янәшәсендә кешеләр булса да, күпме генә сөйләшсәң дә, ул барыбер ялгыз кеше иде. Ул үзенә капланган, аның үз дөньясы, үз фикре, үз карашы, һәммә мәсьәләгә дә, һәм ул аның әсәрләрендә яхшы ягыла. Ялгызы гына калып, беркем белән сөйләшмичә, үз дөньясына китеп яза торган гадәте бар иде. Юк, дәшергә. Бик дәшергә ярый иде дип әйтә алмыйм. Индәшергә куркайсыз? Юк, теге индәшмим дип түгел инде, но мәгънәсе юк. Индәшүдән мәгънәсе юк иде. Бер нәрсәне әйтергә кирәк, Илфакны башын бәрабәрә гел иҗат итеп утырган гына кеше итеп күз алдына китерергә кирәкме? Илфак бик иҗатчы булса да, иҗаты бик җитди һәм бай булса да, Илфак җиңел иҗат итә иде. Ул үзен мәҗбүриләп, мин утырыйм әле хәзер бер әсәр языйм әле, юмореска языйм әле, шигырь языйм әле дип утырган кеше түгел, ул җиңел яза иде. Утыра икән, менә яттан белгән кебек утыра һәм яза. Илфак газетада буш урын калды, менә гәрәй бер кирәк дисәң, Илфак урамга чыгып бер тәмәке тартып керә дә 15 минуттан сиңа материалны тапшыра. Ул шундый җиңел кеше ди. Һәм Илсөя тыйнак кына минем бу китапта өлешем юк дип әйтсә дә, Илфакның иҗатында Илсөянең өлеше бик зур. Илсөя белән ресторатсына бөтенләй яңа төрле агым алып килгән кешеләр, яңа төрле жанр юнәлеш алып килгән кешеләр. Бәлки Илсөя булмаса, Илфак кебек, Илфак менә шундый жанрда иҗат итүче, иҗатчы булып ачылмас иде. Илфак булмаса, Илсөя ачылмас иде. Алар менә ничә ел яшәгәннәр, ниндидер гайбәтләргә, төрле сүзләргә урын калдырмыйча, менә шу яшәгән еллар ул бәхетле еллар булган. Шуңа күрә һәм ул еллар менә бу китапта бик ачык чагыла, бигрәк тә аның шигъри өлешендә. Мин дөресен әйткәндә, нәрсә әйтсәм дә миңа каршы булачагын аңлыйм. Соңгы вакыйгалардан, шуның өчен дәшүдән мәгънә бардыр дип уйламыйм. Мин үземнең начар икәнемә ияләштем. Рәхмәт, сорауларыгыз бармы? Мин Илфакның каберенә менә барырга җыенам. Карт төшкәнче, кызганычка каршы мин җәй көне бара алмадым. Үземнең шәхси сәбәпләрем аркасында, сәламәтлегем аркасында мин анда була алмадым. Булган идем узган ел җәй, кыш көне туктап тордым зират янында. Шул яктан узганда зиратка кереп булмый, кар баскан инде. Җәй көне бара алмадым. Менә хәзер карт төшкәнче октябрь аенда мин анда барып кайтырга җыенам. Һәм әлбәттә зиратка баргач мин аның әнисенә дә кереп чыгачакмын, Алла теләсә. Узганда да шулай булган иде. Бәлки без Зәринә белән бергә барырбыз, бергә кайтырбыз. Зәринә туган ягы, туган авылы. Җиңел әйбер түгел.
якын дустыңның каберенә бару. Мин аны социаль челтәрдә дә яздым. 2 ел буена ничектер мин аны без аны җибәрә алмыйбыз. Ул дин буенча дөрес әйбер түгел, әмма кайвакыт ачуланам да ничек инде менә шундый сәяси вакыйгалар куерганда синең сүзең җитмәгәндә син үлеп ятасың дип. Менә Илфак минем сорау биргәнем булды. Ул бит инде башланган чорында менә Исия күп җырлый иде социаль проблемалар турында. Казан, Вамин, авыл, кризис, бөтенесе. Аннан соң аларның иҗаты күчте шундый фәлсәфи иҗатка, кешенең күңел халәтен чагылдыруга, психологик иҗатка. Мин Илфакка сорау бирдем. Нишләп син хәзер тәнкыйтьләмисең? Нишләп менә шундый психологик әсәр дип ул миңа җавап бирде. Чөнки социаль тормышның социаль ягы җайланды диде. Авылларда да тормыш җайланды, шәһәрдә дә тормыш җайланды. Башка әйберләр турында язасым килә. Һәм менә мин хәзер Илфак белән сөйләшәм. Син хәзер сүзеңне әйтер идең бит менә татар теле буенча бәхәсләр куерганда. Менә шундый милләт өчен бик кайнар вакытларда, проблемалы вакытларда. Менә хәзер аның сүзе кирәк иде, чөнки менә шундый саллы, фикерле сүз әйтүче кешеләр юк. Илфак үзен сәясәтче дип атамый инде. Ул депутат булырга да омтылган кеше. Ул галстуклар тагып югары зур мөнбәрләргә сөйләгән кеше дә түгел. Әмма ул гади генә әйттереп үзенең сүзен әйтә иде. Менә хәзер шундый сүз җитми. Шуның өчен мин аңа шуланам, сөйләшеп йөргәндә шулай күңелемнән. Ишкенә тапкыр төшемә керде. 3 тапкыр керүендә дә бер сүзне әйтте. Һәм гафу итте. Нинди сүз икәнлеген әйтте. Юк, Төшемә кермәвен ул тыныч ятадыр дип кабул итә. Сорауларыгыз бармы? Сез алыйса, юк. Әйдәгез без башта Гөлнарга сүз бирик. Менә сезнең газетада викторина узган. Сез сорауларыгызны уйлый торыгыз. Без Татарстан китап нәшрияты белән берлектә Илфакның китабы чыгар вакыт җиткәч викторина уздырган идек. Илфак иҗатын беләсеңме дигән темага һәм бүген шушы викторинаның җиңүчесе безнең арабызда Әтнә районының Ташчишмә авыл китапханәчесе Абдрахманова Назира Шамил кызы, 32 ел мәктәп һәм авыл китапханәсендә эшләгән кеше, югары белемле татар теле һәм әдәбият укытучысы. Безнең вәгъдәбез буенча Илфак Шигаповның беренче китабын бүләк итү, китабын беренче кешегә бүләк итү, шундый шартларда мин аны бик рәхмәт сезгә, сезнең китапны әзерләүдә, чыгаруда бер хәл, әмма аны укучыга җиткерүдә китапханәченең роле бик зур. Һәм сез безгә шушы эштә ярдәм итәрсез дип ышанам. Рәхмәт сезгә. Әгәр сүзегез булса, Siz әйтеп үттегез инде, минем турыда, мин 32 ел китапханәдә эшлим. Менә шунда укучы кызыксынып укый торган китапларның без китапханәгә килүен бик көтәбез. Сез беләсез инде, төрле китаплар чыга, укучылар яратып укый торган, бик укучы кулына барып җитми торган китаплар. Мин инде моны укучы яратып укыла торган китап булыр дип уйлыйм һәм укучыларыма җиткерү өстендә эшләйм. Рәхмәт сезгә. Sizning so'rovingiz bor edimi? Bizning bu big Jimir bitirmadingiz? Успокойтесь. Не волнуйтесь. Илфак монда булгай. Айсулов, siz анда сөйләсәгез күренмәячәксез инде, бәлки монда чыгып әйтерсез. Беренче чиратта минем бик зур рәхмәт Гөлнар Ильясовнага. Шундый дус белән Илфак абыйчынан да бик бәхетле. Зарина әйтмешли, шундый дусларын һәрбер кешегә теләп кенә була. Бу бик зур бәхет һәм сезгә бик зур рәхмәт. Сез бик зур йөрәкле кеше, беренчедән, шунысы, икенчедән продюсер. Ул теге продюсер төшенчәсе ул бит инде беренче чиратта шоу-бизнес һәм акча эшләү.
Илфак абый ул беркайчан да эшләргә омтылмады. Аның өчен беренче чиратта иҗат иде. Шуңа күрә мин аны теге продюсер дип тә атый алмыйм. Чөнки беренче чиратта ул иҗат белән янып яшәде һәм инде ул әйтә торган иде менә мин сине филармония сәхнәсендә сольный концертыңда залда утырсам, мин бик бәхетле булачакмын. Минем өчен бу синең проектыңа кагылышлы иң зур хыял дип. Шуның өчен аның өчен теге сине банкетларга, концертларга чакырып кеше йөрсен акча эшләү түгел иде аның беренче хыялы. Чыннан да иҗат итү иде. Һәм шуны да әйтә алам, менә ниндидер авылларга барып сольный концерт куйганда булды вакытлар 15 кеше килгән вакытларда булды залда һәм ул һәр вакыт әйтә иде концертны куябыз һәм концерт уңышлы үтсә, әлбәттә бернинди акча эшләнелмәде, ул шатлана иде, чөнки менә мин нәрсә күрергә тели идем сине, мин бүген шуны күрдем дип. Шуңа күрә мин аны продюсер дип түгел, чын иҗатчы дип әйтә алам. Рәхмәт. Бу Илфак Шиһаповның бер китабы чыккан иде бит инде. Ул китабы хакында Аның юморескалары тупланган кичкенә генә шундый юка гына бер китабы бар иде. 2012 елда шулай Татарстан китап нәшриятында басылган китап. Ялгышмасам, Юксыну дип атала торган. Ул әсәрләр бу китапка керде. Саны кабат тупладык. Ул бит омтылмады ничектер менә шулай күрсәтергә мөмкинлекләр әлбәттә бар иде. Сораган булса, ничектер теләгән булса, аңа каршы килүче булмас иде дип уйлыйм бер кайдан да. Әмма ул аның үзе ничектер һаман шигерә килде. Бүген түгел ярый чыгар әле, ярар булыр әле дип. Менә минем тагын бер нәрсәгә әйтәсем килә. Зәринә менә әгәр Илфакны хушлашу көнен искә төшерсәгез, Зәринәнең ул вакытта әйткән соңгы сүзләре булды: "Әти, мин синең белән горурланам" дигән. Менә кешенең яшәгән тормышына иң зур бәя шулдыр, синең балаларың син киткәннән соң мин синең белән горурланам дигән сүзне әйтә алса. Илфак тормышының соңгы елларын Зәринә белән бергә булды. Соңгы фикерләрен, соңгы уйларын, соңгы көннәрен анардан да әйбәт белүче кеше юк. Һәм Зәринәдә Илфакның халкы ул чагыла, мин әле Зәринә иҗатчы буларак ачылыр дигән өмитем бар. Шәһри Казан газетасында берничә язмасы бар. Хәзер дә дәвам итәсе килә шушы елын, әмма ул шулай ук тыйнак кеше буларак бик үзен күрсәтмәү яклы. Әмма менә анарда да Илфактагы шундый милли рух, милли горурлык һәм бик үзенчәлекле фикер. Сиңа менә Илфакның китабын чыгарасы килү теләге булдымы? Сез әйтә аласызмы, аның шундый теләге бар име үзенең кайчанда булса? Юк, Илфакның үзенең теләге бардыр дигәнен хәтерләмим, но бу фикер иң беренче Гүлнар Илфактан чыкты һәм мин аның һичшиксез чыгачагына ышана идем. Шуны гына әйтә алам. Илфак теге үзем китап чыгарам дигән юк, аның булды тарихи китаплары. Аларын теге янып күйеп, менә бу авылның тарих китабын чыгарырга кирәк дип йөгереп биргән вакытларын хәтерлим бик әйбәт. Булай теге үземнең китабымны чыгарырга дип йөргәнен хәтерләмим. Бармы? Сораулар юк. Рәхмәт сезгә килгәнегез өчен. Кабат шундый матур очрашулар насыйп итсен барыбызга да иҗат уңышлары. Әгәр мөмкин булса аерымга сөйләшү микрофоннарга эштәләр. Сорауыгызны бирә аласыз хәзер? Юк, тавыш начаррак, микрофонга якынрак. Яхшы. Аерым. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт.